Никогда вот такое количество детей мы не отстраняли от занятий в предыдущие годы. Марина Потяшина Шаңсуға узган тәүлектә 185 укучының мәктәпкә килгәч температурасы барлыгы ачыклана. Алар өенә кайтарып җибәрелгән. Уку елы башыннан бирле 4000-гә якын баланы дәреска кертмиләр. Сыйныфлары белән укымаучылар да бар. При 20% отсутствии детей в классе. Әгәр сыйныфта укучыларның 20% авырый икән, димәк укучыларның барысында 7-10 көнгә дәресләрдән азат итәләр. Нигездә балалар ОРВИ белән авырый. Белем бирү учреждениеларында коронавирус очраклары да бар. Мөгаллимнәр, укучылар һәм студентлар арасында COVID-19 кешедә табыла. Единичные случаи, они возможны. Булай гына була инде ул. Бу очракларда төрле оешмаларда төрле һөнәр ияләре авырый. Ә менә бер оешмада күп кеше йоктырса, ул куркыныч әйбер. Димәк, бу коллективта тиешле таләпләр үтәлми дигән сүз. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирусның 25 яңа очрагы ачыкланган. Күпчелеге өйдә дәвалана. Пандемия башланганнан бирле авыручылар саны 7000-дән артып китте. Мы работаем в прежнем режиме. Без элеккеге режимда эшлибез. Госпитальләрдә эшли, койка, ятаклар да җитәрлек. Медицина ярдәме күрсәтүдә өзеклек юк. Бүген әйтүләренчә, ОРВИ очраклары артты дип шикләүләрне кире кайтармыйлар. Шулай да сак булырга киңәш итәләр. На сегодня мы с вами только 3 недели пережили. Быелгы ОРВИ сезоны ул элеккечә булмаячак. Быел коронавирус бар. Без әле яңа уку елында эш атна гына укыдык. Менә хәзер күпләр ялдан кайта. Шуңа күрә хәл тыныч түгел. Без сентябрь-октябрьдә дә хөкүмәтнең 208 карары буенча яшәүне дәвам итәчәкбез. Сакланыр өчен Татарстан халкына грипптан бушлай прививка ясарга киңәш итәләр. Казанда аны барлык метро станцияләре янында эшләп була. Бүген республика халкының 16% аны кататкан инде. Фирүзә Мәҗитова, Дмитрий Аренин, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.